Ауз биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллахи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби әҗмәгин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, Мигъраҗ кичәләре җөмләбезгә мөбарәк булсын. Шушы Мигъраҗ кичәләрендә изге гамәлләр кылып, шуның әҗер-савапларына ирешергә Аллаһ Раббыбыз җөмләбезгә насыйп әйләсә иде. Аллаһы Субхану ва Тааля Коръән Кәримендә Аузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Субханаллази асра би'абдихи ләйла минәл мәсҗидил харами иләл мәсҗидил акса аллази баракна хавлаху линурияху мин аятина иннаху хуас самиул басир. Садакаллахул газим. Аллаһы Раббымызны бөтен кимчелекләрдән пак дип беләбез. Ул Аллаһы Раббымыз шундый зат, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вәсәлләмне төннең әз генә вакытында Мәсҗидел Харамнан Мәсҗидел Аксага илтеп, гаҗәеп булган нигъмәтләрен күрсәтте. Пәйгамбәрбез Мәсҗидел Аксага килгәчтен бөтен пәйгамбәрләр белән күреште һәм намаз укыдылар. Пәйгамбәребез бөтен пәйгамбәргә имам булды, намаз укытты. Һәм шуннан соң Җибраил фәрештә белән пәйгамбәребез күккә күтәрелде. Күккә күтәрелгәчтен, беренче, икенче, өченче, дүртенче, бишенче, алтынчы, җиденче кат күктә фәрештәләрне күрде. Шушы фәрештәләрне төрле-төрле гыйбадәттә булганнарын күрде. Шул вакытта уйлады. Аллаһ Раббым миңа һәм минем өммәтемә дә шушындый гыйбадәт бирсә иде, ул гыйбадәттә, ягъни фәрештәләрнең гыйбадәтләре катышкан булса иде. Минем өммәтем шушы гыйбадәт белән гамәл кылсалар иде дә, җәннәт әһелләре булса, булсалар иде дип, шуның турында уйлап менде. Инде Аллаһ шул вакытта да, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, пәйгамбәребез безнең турында кайгыртты. Инде җиденче кат күккә менгәчтен Аллаһның хозурына, ягъни Аллаһның хозурына кергәчтен Аллаһ Раббымыз да сөйләште. Сөйләшкәчтен Аллаһ Раббымыз пәйгамбәребезгә 50 вакыт намаз бирде. Пәйгамбәребез һәм аның өммәтенә 50 вакыт намаз бирде. Пәйгамбәребез сөенде. Инде 6 кат күккә төшкәчтен Муса галәйһиссәламне күрде. Муса галәйһиссәлам исәнләшкәсен, Муса галәйһиссәлам, "И Мухаммад, Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә өммәтеңә нәрсә бирде?" диде. Шул вакытта пәйгамбәребез сөенеп, 50 вакыт намаз диде. Шул вакытта Муса галәйһиссәлам, "Әй Мухаммад, өммәтең харап булган икән. Мин яһүдләрне сынадым, алар 50 вакытның берсен дә үти алмадылар. Бар Аллаһының хозурына мен, намазларны киметсен, диде. Шулай иттереп, Муса галәйһиссәлам пәйгамбәребезне 9 мәртәбә җибәрде. Һәр вакытта да менгән саен Аллаһ Раббыбыз биш вакыт намазны киметеп төшерде. Инде биш вакыт намаз кылгачтын, шул, шул вакытта да Муса галәйһиссәлам бар, өммәтең үти алмас диде. Шул вакытта юк диде, ий алам диде. Менә шул вакытта Аллаһ Тәгалә әйтте, Мөхәммәд һәм аның өммәтенә биш вакыт намазны фарыз кылдым. Әгәр дә шушы биш вакыт намазны үтәсәләр, 50 вакыт намазның әҗер савабын язачакмын диде. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, әгәр дә без шушы биш вакытны намазның вакытында укысак, Аллаһ Тәгалә безгә 50 вакыт намазның әҗер савабын язачак. 50 вакыт намазның. Намаз нәрсә ул? Намаз ул җәннәтнең ачкычы. Намаз ул мөминнең нуры. Намаз сират күпереннән җитәкче. Намаз мөэминнең нуры. Кем дә кем намазын укыса, ул динне торгызыр, кем дә кем намазын ташласа, ул динне җимерер дигән. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, бер вакыт пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм сахабаларга, "И сахабаларым, сезнең Капка төбеннән елга ага торган булса, шушы елгада сез биш вакыт су коенсагыз, сезнең өстегездә бераз булса да кер калырмы? диде. Шул вакытта сахабалар юк диде. Әгәр дә без биш вакыт су коенсак, өстебездә кер калмас. Менә сез биш вакыт намаз укысагыз, гөнаһларыгыз Су керне ничек юган кебек шулай юылыр дигән. Шуңа күрә дә без намаз укысак, безнең белеп белми кылган гөнаһларыбыз шушы намазлар юа икән, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Шуңа күрә дә Аллаһ Раббыбыз калебләребезне иман, ислам нурлары белән нурландырса иде дә, шушы иман, ислам нурларының ошбу дөньяда нурланып яшәп, өстебезгә йөкләнгән биш вакыт намазыбызны укып, шуның әҗер-савапларына ирешергә Аллаһ Раббыбыз җөмләбезгә насыйп итсә иде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, без ошбу җир йөзендә яшәгән вакытында җәннәт белән җәһәннәмне Коръәннән укып беләбез. Ләкин пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушы Мигъраҗ кичәсендә җәннәтне, җәһәннәмне һәм бәндәләрне төрле-төрле газапта булганнарын үзенең күзе белән күрде. Менә шуңа күрә дә Аллаһ Раббыбыз Коръән Кәримдә Бисмиллаһир Рахманир Рахим ва ма арсалнака илля рахматан лил галәмин. И хабибим саллаллаһу алейһи вәсәлләм диде Аллаһ Тәгалә. Син галәмнәргә рәхмәт иттереп җибәрелдең диде. Рәхмәтемне бәндәләремә белгертер өчен җибәрелдең, диде. Менә шуңа күрә иң беренче пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмне Аллаһ Тәгалә үзенең хузурына чакырды. Күккә менде, төрле-төрле фәрештәләрне күрде һәм җәннәт белән җәһәннәмне күрде. Һәм күргәч тә менә безгә сөйләргә кушты. Пәйгамбәребез Җәннәт Җәбраил фәрештә белән җәннәткә килгәчтен җәннәттә фәрештәләрне күрде. Энҗе бөртекләреннән, ягъни төрле-төрле энҗе бөртекләреннән җәннәттә сарай төзегәннәрен күрде. Ләкин сарайны эшли генә башлыйлар, туктап калалар. Эшли генә башлыйлар, туктап калалар. Шул вакытта Җәбраил фәрештәдән пәйгамбәр сорады. И, и Җәбраил, болар ник соң эшли генә башлыйлар, туктап калалар? Сәбәбе нәрсәдә? диде. Шул вакытта Җәбраил, и Мөхәммәд, бу фәрештәләр җир йөзендә яшәүче фәлән-фәлән кешегә җәннәттә сарай төзиләр иде. Менә шушы җир йөзендә яшәүче бәндә Аллаһыны зикр кыла башласа, изге гамәлләр кыла башласа, фәрештәләр дә аның өчен җәннәттә сарай төзи башлыйлар иде. Инде Аллаһыны зикр кылудан туктый икән, фәрештәләр дә туктап калалар, сәбәбе шул диде. Менә шуңа күрә без ошбу җирдә яшәгән вакытында намаз укыйбызмы, Коръән укыйбызмы, зикр кылабызмы, берәр изге эш эшлибезме, шушы эшләрне эшләгән вакытында безнең өчен җәннәттә фәрештәләр сарай төзиләр икән. Сарай. Тагын да пәйгамбәребез җәннәттә күзегезгә дә күрмәгән, хәтерегез, хәтта исегезгә дә төшерә алмаган ни'мәтләр бар диде. Ягъни сөңге Җәннәттәге урын, бер сөңге куя торган урын, сөңгене куя торган шуның хәтле вакыт урын килер. Менә шушындый җәннәтнең урыны җир һәм күк һәм җирдәге һәм күктәге булган бөтен малларга караганда хәерлерәк тә диде. Менә шуның хәтле җир, җир һәм күк, җирдәге һәм күктәге булган байлыкка караганда хәерлерәк булгасын, җәннәт нинди төстә? Моны без шушы акыл нигъмәте белән фикерләп, фикерләргә тиешлебез инде. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә күзегезгә дә күрмәгән, хәтерегезгә дә килмәгән нигъмәтләр шушы дөньяга алдаланмагыз, ахирәтегезгә хәзер булыгыз дигән. Инде пәйгамбәребез шулай ук җәһәннәмгә барды. Җибраил фәрештә җәһәннәмгә алып килде. Җәһәннәмгә килгәчтен Пәйгамбәребез җәһәннәмдә бер агач күрде, ул агачның исеме закум агачы. Коръәндә дә язылган закум агачы. Ләкин ул агач җимеш бирер икән. Ягъни җәннәт әһеле генә җимеш ашамый, җәһәннәм әһеле дә җимеш ашый. Җәһәннәм әһеле дә җимеш ашый. Инде җәһәннәм әһеле шушы җимешне ашый, ашый, ашыйлар да бугазларын җырта-җырта косалар. Шул вакытта Җибраил фәрештәдән сорады, И Җибраил, болар нәрсә ашый сон һәм бугазларын җырта-җырта косалар, сәбәбе нәрсәдә? Бу бәндәләрнең дөньяда яшәгән вакытта нинди гөнаһлар булган иде? Шул вакытта Җибраил фәрештә пәйгамбәргә аңлатты. И Мөхәммәд диде. Аллаһ Тәгалә бу бәндәләрне шушындый якты гүзәл дөньяга җибәргән иде. Әйткән иде, бәндәләрем, мин кушканча яшәгез. Ләкин бу бәндәләр Аллаһның әмерен үтәргә вакыт тапмадылар. Шушы дөнья алдалады. Шайтанга иярделәр, диде. Шуңа күрә дә бүгенге көндә аларның ашый торган ризыклары шушы шайтан башларыдыр, диде. И Мөхәммәд, шушы закум агачының бер генә җимешен шушы җир белән күк арасына элеп куйса, шушы җимеш шушы дөньяны сасытыр иде, шушы сасылыгыннан дөньядагы җан иясе тончыгып үлерләр иде, диде. Ярый без бу дөньяда һава сулыйбыз. Ләкин гөнаһларыбыз булган сәбәптән Аллаһ Тәгалә шушы гөнаһыбыз өчен безне җәһәннәмгә тыкса, ут эчендә һава сулап булмый, ут сулыйбыз. Ут сулаган вакытында, эчке органнар җанган вакытында, эчке органнар шул вакытта без акыра-акыра су сорарбыз, ләкин нинди су алып килерләр? Адәмнең тиресе, мае җанган вакытында ул тамыр. Тамыр. Шушы эренне суны алып килерләр. Ул эренне суны эчер иде, ләкин эчә алмас, чөнки аның эсселегеннән бит итләрен талап төшерер иде. Менә мөхтәрәм газиз кардәшләрем, Аллаһының газабы бик каты. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтенә чакыра. Бәндәләрем, мин кушканча яшәгез, рәхмәтемә кайтагыз, рәхмәтемә кайтыгыз дип бөтенебез чакырта. Инде Аллаһ Раббын үзенең рәхмәтенә чакыра торып, шуннан баш тартсак, безнең кайтачак урыныбыз калебләребезне калтыратучы, йөзләребезне саргайтучы җәһәннәм. Менә моны һәрберебез белергә тиешле, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Ничек булса да ошбу җирне яшәгән вакытында Аллаһ кушканча яшик. Гөнаһлардан тыелыйк. Шушы шушы көннәрдә, Мигъраҗ кичәләрендә Аллаһны күбрәк зикер кылыйк. Ла илаһа иллаллаһ, вахдаху ла шәрикә ләх, ләхул мөлку вә ләхул хамду вә һуә галә кулли шәйин кадир. Шушы зикерләрне күп кылыйк. Субханаллаһи вә бихамдихи субханаллаһил газим. Шушы зикерләрне күп кылыйк. Астагфируллаһ тәүбә вә атуб иләйхи. Бу тәүбәләрне күп кылыйк. Ла илаһа илля әнтә субханaka инни кунту миназ залимин. Шушы зикерләрне күп кылыйк. Субханaka Аллаһумма ва бихамдика әшһәду ан ла илаһа илля әнтә әстәгъфирука ва атуб иләйк. Шушы зикерләрне күп кылыйк. Субханаллаһи ва бихамдихи адада халкихи ва риза нафсихи ва зината аршихи ва мидада калиматихи. Шушы зикерләрне күп кылыйк. Ихлас сүрәләрен күп укыйк. Коръәннәр күп укыйк. Шуның әҗер савабына ирешик, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Аллаһ Раббымыз шушы Мигъраҗ кичәләрен җөмләбезгә мөбарәк кылсын. Шушы Мигъраҗ кичәләрендә изге гамәлләр кылып, шуның әҗер-савапларына ирешергә Аллаһ Раббым җөмләбезгә насыйп итсә иде. Вәссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.